Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашуында Биектау районының Пермяк авылында газ үткәргечне файдалануга тапшыру тантанасы булды. Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте тарафыннан 2019-2023 елларга торак коммуналь хуҗалыкны, сәнәгать һәм башка оешмаларны газлаштыру төбәк программасы буенча 23 километрдан артык озынлыктагы урта һәм түбән басымлы яңа газ үткәргеч төзелеше тәмамланды. Президент яңа бистәдә яшәүчеләрне шатлыклы вакыйга белән котлады, төзүчеләргә рәхмәтен җиткерде. Халык өчен газ ул тормыш, аны күрмәгән кеше генә белми аның нинди авырлыгын. Шуңа күрә менә безнең президентыбыз Владимир Путин һәрбер йортка бушка газны китереп куйырга кирәк. Бүгенге көндә менә шушы безнең президентыбызның күрсәтмәсе нигезендә зур эш эшләнде. 944 йорт өчен газ китерелде. Шуның 500-е инде бүген тоташтырырга әзер һәм йортларда әзер. Шуңа күрә менә бу икенче тормыш, яхшы шартлар һәм Пермяки җирлеге ул бик яшәр өчен матур сыйфатлы урын. Шуңа күрә монда газы да булгач, тормыш бөтенләй икенче. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин өлкән буын вәкилләрен хөкүмәт исеменнән халыкара өлкәннәр көне белән котлады. Бу көнне күп еллык фидакарь хезмәтләре белән республикабызны үстерүгә зур өлеш керткән ветераннарны тәбрикләү традициягә керде. Өлкән яшьтә булуга карамастан байтак ветераннар әлегә кадәр җәмәгать эшләрендә, яшь буынны хәрби-патриотик һәм әхлакый тәрбияләүдә актив катнаша. Республика һәм ил халкына башкарган эшләрегез өчен чын күңелдән рәхмәт белдерәм диелә котлау. Саха-Якутия Республикасында урман янгыннарыннан килгән зыянны ачыклыйлар. Бирегә Россиянең барлык төбәкләреннән, шул исәптән Татарстаннан да волонтерлар ярдәмгә килде. Алар арасында Татарстанның Гомум Россия халык фронты активистлары да бар. Зур янгыннар китергән зыянны җирле халык озак вакыт онытмас әле. Август айында Якутия авылларының берсе Россия картасында караңгы тапка әйләнде. Ут 40-тан артык йортны урап алган. Безнең 2 йортыбыз да янды. Берсе яңасы, икенчесе искесе иде. Без тораксыз калдык. Туганнарыбыз сыендырды. Якыннары вакытлыча торак белән булышкан арада Татарстан волонтерлары төтенле кырларда хәрабәләрне җыештырырга ярдәм итә. Менә бу урамда бер бабайга ярдәм кирәклеген ачыкладык. Төшке аштан соң төрәкләр, бензин пушкалары алып булышырга килдек. Сейчас мы заготавливаем дрова для обеспечения лагеря теплоснабжением. Несем туда, где будем его дальше распиливать. Волонтерлар 35 йортта яшәүче янында булып, 13 кешегә ярдәм итте. Кайбер йортларда эшләр 2 көнгә сузылды. Надо вот хотон старый разобрать, потому что я коров не держу уже сколько 20 лет. Миңа иске абзарны сүтәргә кирәк, чөнки мин сыерлар асрамыйм инде. Коймаларны ремонтларга, мунчага такта ярдырырга кирәк. Кичә волонтерлар килеп булышуына бик сөендем. Сөенечләрен җыр аша белдерүчеләр дә бар. Тыбын көгерер калланак. Волонтерларның мондый командировкалары беренче тапкыр гына түгел. Бу җайда Татарстан вәкилләре Ялта һәм Норильск халкына булышкан иде. Алия Галиуллина, Регина Софиуллина, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә ката авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы сез София Сабирҗановага булышкан идегез. Моның өчен барыгызга да зур рәхмәт. Илария Пронина да безнең ярдәмгә мохтаҗ. Кызның 2 аягы да чалыш үскән. Кыйммәтле дәвалау курсы таләп ителә. Вот такие обуви, и вот так вот надо сделать. Илария Пронина нәни чагыннан бирле авыр ортопедик аяк киемен кия. Гел дәвалану курсларын уза. Кечкенә вакытыннан ук 2 аягы да чалыш булып үскән. Кыз ничек итеп брейсларда йөрергә өйрәнгәнен исенә төшерде. Я когда еще маленькая была, носила их, просто ползала туда-сюда, так ноги были. Озак вакыт дәваланганнан соң 6 яшендә кабат үзлеге барлыкка килгән.
Дәвалангач башта аяклары турая башлаган иде. Барысы да яхшы кебек иде. 6 яшькә җиткәч аяклары кабат башлангыч хәлгә әйләнеп кайта башлады. 1 ел инде шулай интегә. Илариянең аякларын турайту мөмкинлеге бар. Моның өчен тиз арада операция ясарга кирәк. Дәвалануны кичектерергә ярамый, чөнки хәле көннән-көн авырая. Ей требуется лечение по протоколу американского. Аны пансетты ысулы белән дәваларга кирәк. Башта аякларга берничә тапкыр гипс салына. Шуннан соң балтырның арткы өлешен озынайтабыз. Кызга дәвалану өчен 150 мең сумнан артык акча кирәк. Без бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфон сайтларында. Ания Гыйбадуллина, Валентина Васильева, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Татарстанда соңгы 10 елда беренче тапкыр кан әйләнеше системасы авыруларыннан үлүчеләр саны арткан. Бу хакта Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Идел буе федераль округының штаттан тыш баш белгеч кардиологы Альберт Галявич белдерде. Моның сәбәбе коронавирус пандемиясе. COVID-19 йөрәк кан тамырлары системасына тискәре йогынты ясый. Өстәвенә үз изоляция кертелү артык авырлыктагы кешеләрнең алкоголь һәм тәмәке куллануның артуына, стресс дәрәҗәсенең юнә китерде. Шул ук вакытта Альберт Галявич Идел буе федераль округы төбәкләре арасында йөрәк кан тамырлар проблемаларыннан үлүчеләр санының иң түбән күрсәткече Татарстан Республикасында күзәтелә дип билгеләп үтте. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының хәзинә галереясендә 6-нчы халыкара Казан җайдак дип аталган басма графика биеннале күргәзмәсе эшли башлады. Быелгы чара Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Казан биеннале 2011 елдан бирле үткәрелә. 1920 елларда Казанны Россиянең графика сәнгате үзәгенә әверелдерелгән графика коллективы хөрмәтенә җайдак дип атала. Быел биенналеда дөньяның 25 иленнән 188 рәссам катнаша. Даими катнашучы илләр Аргентина, Бөекбритания, Кытай, Һиндстан. Күргәзмә 7 декабрьгә кадәр дәвам итә. Созвездие йолдызлык фестивале яңа сезонны ачты. Беренче концерт «Хыялга ышан» дип аталган тамашаны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Созвездие йолдызлык фестивале җәмгыятебездә иң популяр һәм күпләр яратып өлгергән иҗади конкурска әверелде. Ул шул ук вакытта заманча эстрада сәнгате өлкәсендә республика әһәмиятендәге мәдәни чара булып та исәпләнә. Ниһаять, миллионлаган йолдызчыкның күптәнге хыялы тормышка ашты. Безнең менә шушындый матур йорт булдырылды. Бу безнең Созвездие йолдызлык арт-резиденциясе дип атала. Монда безнең Созвездие йолдызлык фестиваленең лауреатлары чыгышларын ясап концертлар күрсәтәчәкләр. Монда спектакльләр куелачак, әдәби музыкаль кичәләр булачак. Бик күңелле, бик кызык яшәрбез дип уйлыйбыз. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов химаясендә үткәрелеп килгән Созвездие йолдызлык фестивале елдан-ел киңәя, яңа йолдызчыклар кабына. Фестивальгә эләгү һәр баланың күңел түрендә йөрткән хыялы дисәк тә ялгышмабыз. Мин бүген бик шат, бик бәхетле, безнең беренче концерт. Тулы бер хәрәкәткә әверелгән фестиваль сезон ачылу тантанасына килгән тамашачыларга бай эчтәлекле программа тәкъдим итте. Төрле телләрдә классик әсәрләр, эстрада җырлары башкарудан тыш фестиваль җиңүчеләре дөнья күләм танылган драматургларның спектакльләреннән өзекләр дә күрсәтте. Тиздән Созвездие йолдызлык арт-резиденциясе театраль сезонны да башларга җыена. Иң беренче премьера Лапе де Веганың «Хәйләкәр гашыйк» спектакле. Репертуарда Хәсән Туфанга багышланганы да бар. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.